Шаллыда кіші шәһәрләр театрлар фестивалі тәмамланып килә, ә Казанда бүген Төрки халыкларының Нәүрүз театр фестивалі башлана. 15-нче тапкыр үткәрелгән Нәүрүз фестивалі Себердә иҗат итүче төрки театрларга багышланган. Театр тәнкыйтьчесе Олег Лаевский фикеренчә, төрки театрларның төп миссиясе тел һәм мәдәниятне саклау. Оештыручылар репертуар сайлаганда Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы игълан ителүендә искәрткән. Төрки халык театрларын берләштерә торган бу мәдәни чара 13 июньгә кадәр дәвам итә. Яңалыклар чыгарылышы аша фестиваль көндәлеге белән таныштырып барырбыз. Шулай ук фестивальдә катнашучы театр әһелләрен Хәерле көн Татарстан студиясенә дә чакырдык. Атна дәвамында коллегаларым төрле театрлардан килгән артистлар, режиссерлар белән әңгәмә тәкъдим итә. Ә хәзер премьера хакында. Тарихи Хуҗа Насретдин әсәре күп кенә сәхнәләрдә уйналган, ләкин Курчак театр башкаруында әле беренче тапкыр. Пьесаның авторлары Илгиз Зәйнев һәм Тимур Бекмамбетов. Сәнгать әсәре булса, ул кызык, Курчак булсынмы, ул хореография булсынмы, балетмы булсын, опера булсынмы. Монда чынлап та зур, менә шундый җиңел формада ниндидер зур фәлсәфи темалар күтәрелә. Тормыш нәрсә ул, тормышның мәгънәсе нәрсәдә, ничек булырга кирәк, нинди кешелек сыйфатлар булырга тиеш кешедә, һәм тагын бик күп темалар. Алар әлбәттә сюжетка шулай гына бераз гына күренә, сюжетта, чөнки хәзерге режиссура ул тырышмый менә күзгә бәреп нәрсәдер әйтергә, ул астыртын ничектер менә бераз теге яшереп, ниндидер теге яшерен мәгънәләрне подтекстка куеп, шулай күрсәтергә тырыша.